Бүгенге тапшыруның беренче сәламен без Самара өлкәсе Тольятти шәһәренә ашырабыз. Бүген үзенең искитмәле олы юбилеен, 70 яшь тулу көнен милләттәшебез Рамазанов Фәрит Исхак улы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән чын күңелдән кызы Алсу, кияве Саша, оныклары Раил һәм Сафина, кызы Венера, кияве Сергей, оныклары Родион һәм Руслан, кодагысы Людмила Васильевна котлыйлар. Әти, бу сүз һәр кешенең йөрәк түрендә урнашкан иң кадерле сүзләренең берсе. Әти дигәч күз алдына нык кыя, ышанычлы таяныч булган олуг бер зат килеп баса. Әти дигәч гаилә ныклыгы, тынычлыгы күз алдына килә. Без дә әти ягыннан уңган, бик бәхетле кешеләр. Үзенең бар җылысын, мәхәббәтен, игътибарын безгә бүләк итә алган, яраткан кешебезне юбилее килеп җитте. 70 яшь. Бу билгеле әткәй олы тантана. Син картлыгыңның түренә аяк атладың. Гомерең лаеклы килеш уза. Чөнки сине балаларың яратып хөрмәт итә, оныкларың бабакай дип ихтирам итәләр. Якыннарың, дусларың, туганнарың синең олы йөрәкле булуыңны белеп, кардәшлекне онытмый яшәвең өчен яраталар. Бүген юбилеең көнендә без сиңа бар кылган изгелекләрең өчен рәхмәт әйтәбез. 100 яшеңә кадәр җитеп, безнең һәр казанышыбызга шатланып яшәргә насыйплар кылсын. Әтиебез, 70 тулды диеп, карама уфтанып көзгегә. Син һаманда матур, гүзәл булып күренәсең безгә бүгенгә. Гомерләрең тигез үтмәсә дә, шатлыклары аның күп булды. Менә, күрәм хәзер күзләреңдә шатлыктандыр яшьләр тулынды. Бәхетле бул, бер дә кайгы күрми яшә безнең белән янәшә. Сиңа карап ышан, бик күпләре газизкаем шөкер көнләшә. Синең туган көнгә әтиебез нәрсә бирик икән бүләккә. Безгә кылган һәрбер яхшылыгың сакланачак мәңге йөрәктә. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен, сыгылмавың өчен язмышка. Тик яхшылык кына бүләк итеп яшәрбез без әткәй тормышта. Гомереңдә бик күп хезмәт куйдың, эшләмәгән эшең калмады. Озын гомер, бәхет теләп, үбеп калабыз синең кулларны. Яшә әтиебез, бер дә картайма әле. Кешелеклелегең белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Авырлыклар туса тормышта, киңәш сорап, сиңа киләбез. Дөрес юлга бастырырдай сүзләр әйтәсеңне алдан беләбез. Ташып торсын күңелләрдә һәр чак яшәү дәрте, мәңге сүнмәсен. Якты өмет, зур хыяллар белән каршыла син бәйрәм иртәсен. Кадерле Фәрит Исхакович, бала оныкларыгыз юллаган бар теләкләргә дә ихластан кушылабыз һәм юбилеегыз хөрмәтенә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Туган көнең синең бүген әти, картлык шатлык түгел димәле. Әни белән бергә балаларың яраталар сине беләле. Туган көнең бүген газизә диебез, кабул итсен Худай теләкне. Безгә кирәк булып, өйгә терәк булып, яшәде йөзгә җиткәнче. Әни өчен һәр чак булдың терәк, безнең өчен булдың гөл үрнәк. Син булганда җирдә бәхетлебез, син булганда дөнья түгәрәк.
yürekni bizga kerak bo'lib uyga to'rak bo'lib yashadi yuziga yetgancha Bırın zamanda Əniyim yaş bulğanda Ətiyimnin көзі тішіп İkəv тұрмыш qırğanda Əti battır bulğandı Ənim attır bulğandı Min tuğaçdın işləri Şatlıq bilən tuğandı Əllidə mattırlar Əllidə mattır bar Əketdə illenidə Əti bar, əni bar Bir gəli tuğanıyor Cılası uşağı Ətinin uçları Əninin qışağı Min bələkəy şağında Nazlanıb tırğanında Deşmi tıraydın deylər Əninin qışağında Bik bələkəy şağında Beyib tıraydın deylər İdən toxtalarda tügün Ətinin uçlarında Əllidə mattırlar Əllidə mattır bar Əkətdə illinidə Əti bar, əni bar Bir gəli tuğanıyor Cılası uşağı Ətinin uçları Əninin qışağı Ey bala şağında bir həsrətsiz üskənim Ədiyimnin uçları, qullarının güçləri Bik arıqan şağımdam, əniyim qışağına Başlarını salır üçün, qaytam tuğan yağıma Əllidə mattırlar, əllidə mattır bar Əkətdə illinidə əti bar, əni bar Bir gəli tuğanıyor Cılası uşağı Ətinin uçları Əninin qışağı Əllidə mattırlar Əllidə mattır bar Əkətdə illinidə Əti bar, əni bar Bir gəli tuğanıyor Cılası uşağı Ətinin uçları Əninin qışağı Əllidə mattırlar Əllidə mattır bar Əkətdə illinidə Əti bar, əni bar Bir gəli tuğanıyor Cılası uşağı Ətinin uçları Əninin qışağı Ətinin uçları Əninin qışağı Ətinin uçları Əninin qışağı Əninin qışağı Əninin qışağı Qışağı, qışağı Əkətdəy bala şağında Əkətdəy bala şağında